Тапшыруның алдағы котлау сәлемен біз Новоспасское эшчеләр поселогына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Мухаммедова Рафия Арафат кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны апасы Мөршидә, җизнәсе Михран, племяннигы Эдуард, тормыш иптәше Әлфия балалары белән котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез шау шәшкәле кояшлы июнь айының 3-нче санында Урта-Терешка авылында 7 балалы гаиләдә 5-нчесе булып якты дөньяга аваз салды. 8 еллык мәктәпне тәмамлап, Кузнецк шәһәренең аяк кием тегү фабрикасында хезмәт юлын башлап җибәрде. Озакламый Новоспасское эшчеләр поселогына килеп урнашып, тормыш иптәше Абдулхак белән матур гомер сөрделәр. Аларның уртак мәхәббәт җимешләре буларак 2 татлы балалары үсеп җитте. Бүгенге көннәрен 6 матур оныклары бизәп, аларга эшләргә, яшәргә теләк һәм дәрт биреп торалар. Янәшәмдә яшәү сәбәпле сеңелем минем һәр вакыт беренче ярдәмчем, җан сердәшем, аңлаучым, тыңлаучым да. Бар эшемдә дә, кайгы шатлыгымда да беренче килеп җитә. Моның өчен мең рәхмәт аңа. Сеңлебез гомере буе намуслы килеш хезмәт итте. Бүгенге көндә дә ул юллар төзү оешмасында эшли. Аның тырышлыгы, акыллы, ярдәмчел, гадел булуы аркасында бар хезмәттәшләре дә яратып, хөрмәт итәләр. Кадерлебез безнең, синең оптимистик рухың, бар авырлыкларга да елмаеп каравың күпләрне таң калдыра торгандыр. Без дә сине яратып яшибез. Гаиләң синең үрнәк өлгесе, үзең дә эшне сөеп, ялкаулык белмичә, ару-талу сизмичә эшли торган авыл кызы. Без сине барыбызда бик яратабыз. Синең шундый булганыңа шөкер кылып, Алладан бары бәхет сорыйбыз. Чөнки син бу бәхеткә лаек кеше. Син бит үзең дә җәй фасылында җир шарын җылыта алырлык кояш сыман. Сиңа кадерлебез, киләчәктә балаларыгызның бары бәхетле көннәренә шатланып кына яшәргә язсын. Ни соң сеңелем туган көннәр, алар бит һәр ел килә. Бүген синең туган көндә кояш елмаеп көлә. Сизәсеңме, сине җилләр сыйпап узды иңеңнән. Бу без идек, җибәрдек бит җылы сәлам үзеннән. Барысы бар, саулык кына бер Аллам кызганмасын. Күңелләрең сагышлардан, сагынулардан тугмасын. Сеңелем минем, горурлыгым, авырмыша мең яшә. Син бит безгә бик кирәк кеше, һәр вакыт бул янәшә. Бәхетләрнең иң олысын телибез сиңа бүген. Аяз булсын һәр чак синең баш очыңдагы күгең. Кадерле Рафия Арафатовна, ихлас күңелдән бар теләкләргә дә бик теләп кушылабыз. Һәм бүләккә якыннарыгыз сайлаган музыкаль җырны юллыйбыз. Үткәннәрен сагынам өзелеп, туган йортта туганнарың белән, туган йортта туганнарың белән, сөйләшәсе иде җан телеп, бергә үскән туганнар, хәлемне алар аңлый, тигаларга yapılamay. Yazmışlar terli yazılgan, urau yolları da var, yollarını adaşkanı da, yollarını adaşkanı da. Kulun suza tuğanlar, birge üsken tuğanlar, helimini
бар телегим Хыдай гомер юлласын Бұрмалы бұлса да юллары Бұрмалы бұлса да юллары Үзме туған арасын Бірге өскен туғаннар Хәліміні алар аңлай Тиғаларға сырсыя Үз туғаның аят болмай Бірге өскен туғаннар Хәліміні алар аңлай Тиғаларға сырсыя Үз туғаның аят болмай Тиғаларға